Казан шәһәре мәдәниет идарәсе, Казан шәһәре музей комплексы Әмир Мәҗитов музейының күргәзмәләр залында Казан рәссамы Рөстәм Хуҗинның Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышланган Туган як киләре дигән күргәзмәсе халыкка хезмәт итүен дәвам итә. Безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов һәм Александр Решоткин әлеге күргәзмәдә булып, оештыручылар белән аралашып кайтты. Тулырак алдагы видеоязмада. Әмир Мәҗитов музейының күргәзмәләр залында Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышланган күргәзмә үз эшен дәвам итә. Әлеге күргәзмәдә нәкышчы рәссам, Россия һәм Татарстан Республикасының рәссамнар берлекләре әгъзасы Рөстәм Хуҗинның күп санлы әсәрләренең бер өлеше генә. Алар арасында Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган эшләр сериясе. Шулай ук Татарстан һәм Урал пейзажлары, натюрмортлар бар. Выставка представляет из себя собрание картин различного жанра. Әлеге күргәзмә төрле жанрдагы хезмәтләремне туплады. Портретлар, натюрморт, пейзаж һәм әлбәттә тарихи әсәрләрне берләштерде. Тарихи картиналарны ясау иң авыры, чөнки барлык жанрларны да син белергә тиеш. Портретларны да, табигать күренешләренең төрле мизгелләрен, хайваннарны, мисал өчен атларны, аларның характерларын, ыгы-зыгы, ядрә тавышлары вакытында үзләрен тотышларын алырга кирәк. Табигать күренешләрен дөрес итеп бирергә, җил искәнен, кояш нурларының, шәүләнең дөрес ятуын, тауларның, үлән агачларының төсләрен сайларга һәм башкаларның төгәл ачылышы композицияны тулы итеп бирә алудан гыйбарәт. Бу инде билем, акыл, осталыкны, уй фикерләрне бергә кушып эшләү нәтиҗәсе. Тарихи картиналарны ясаганда философ та, композитор да, тарихчы да булырга кирәк. Зур картина тудырыр өчен бик күп вакыт сарыф ителә. Иң алдан әзерләнәсең, темасын, материалларны барлыйсың, тарихчылар белән аралашасың, образларны күзаллыйсың, әкрен генә эшкә керешәсең. Бер эскизны эшлисең, бераз зур айтып икенчесен, өченчесен һәм шулай әкренләп зур картина туа. Әлеге күргәзмә шул эш процессы формасында оештырылган. Шуңа да ул гади кешегә дә, өйрәнчек студент укучыларга да, профессиональ рәссамнарга да аңлаешлы һәм ул кулланма әсбаб ролен дә башкара. Рәссамның талантын билгели торган төп сыйфатларының берсе гап-гади саналган күренешләрнең, мизгелләрнең үзенчәлеген күреп алып, аны башкаларга да ачып бирә белү. Аның сюжетларына карап, кешеләр рухи үсеш кичерәләр, күңел тирәнлеге, яшәү мәгънәсе турында уйланалар. Үз милләтенең мәдәниятын күрсәтү һәр рәссамның бурычы. Сәнгать милли булганда гына эшкерсез, ди рәссам. Тарихи темаларга иҗат иткән картиналары, эзләнүләре моның ачык дәлиле булып тора. Әлеге күргәзмәдә җанга якын, күңелләрне уйландыра торган, зур тарихыбызны барлый торган күренешләр белән таныша алабыз. Бу реализм. Рәссамның үз сүзләренә караганда, бүген реалистик этюдлар ясаучы сирәк күренеш. В 2022 году в Республике Татарстан проходит много мероприятий, посвященных 1000-столетию принятия ислама в Волжской Булгарии. 2022 ел музейлар өчен бик уңышлы башланып китте. Казаныбызда күп күргәзмәләр оештырыла. Шул уңайдан Идел буе Булгарында ислам динен рәсми рәвештә кабул ителүгә 1100 ел тулу уңайыннан оештырылган күргәзмәләр арасында Рөстәм Хуҗинның күргәзмәсе аерым урын алып тора. Рөстәм Хуҗин Россия рәссамнар берлеге әгъзасы. Ул реализм стилендә иҗат итә. Югары белемле, тематик яктан күп кырлы профессиональ рәссам. Әлеге күргәзмәдә бер күпме хезмәте генә. Ул Россия рәссамнары традициясен дәвам итүче рәссам, ләкин темасын үзебезнең тарихыбызны барлауга юнәлдерелде. Бу зур хезмәт. Ирак тарихыбызны күзаллап, безгә шул чорны дөрес итеп ачыклый алу аның зур уңышы. Рәссам бүгендә урамнарга чыга, басу кырларда йөри, нидер яза, кулларын шымарта, һәр көнне иҗат итә.
Рөстәм Фаид улы Хуҗин рәссам, график. 1975 елның 28 ноябрендә Уфа шәһәрендә туа. 1996 елда Пенза сәнгать училищесын тәмамлый. 2002 елда Мәскәүдә Россия нәкыш сәнгате, сынчылык һәм архитектура академиясын тәмамлый, профессор. Портрет остаханәсендә шөгыльләнә. Харис Якупов җитәкчелегендәге сәнгать академиясының нәкыш иҗат остаханәсен тәмамлый. 2005-2011 елларда Николай Фишин исемендәге Казан сәнгать училищесында укыта. Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы. Выставка для художника – это подведение некого итога. Әлбәттә, һәр күргәзмә ул бер вакыт аралыгындагы эшкә йомгак. Күргәзмә ул тамашачы белән очрашу, аралашу, аларның фикерен ишетү. Аралашуда аларның синең хезмәтеңә булган мөнәсәбәтен күрәсең, ишетәсең. Чөнки рәссам өчен иң кирәклесе синең хезмәтеңә бәя. Бүгенге көндә халык нәрсә күрергә тели, нәрсә борчый, ник борчый, шуны аңлар өчен аралашу кирәк. Мондый күргәзмәләрнең асылы да шунда. Оештыручыларга һәм тамашачыларга бик зур рәхмәт. Килегез, карагыз, үз фикерләрегез белән уртаклашыгыз. Рөстәм Хуҗин Казанда һәм Татарстанда танылган рәссамнарның берсе. Ул баталь һәм тарихи жанрларда махсуслашып иҗат итә. Аның әсәрләре Татарстанның Дәүләт сынгы сәнгать музеенда, Казан музей комплексы коллекцияләрендә, Болгар музей тыюлыгында, Әлмәт картиналар галереясында, шулай ук Россиядә һәм чит илләрдә, Франция, Германия, Төркия шәхси коллекцияләрдә саклана. Әлеге күргәзмә республика көне бәйрәменә кадәр дәвам итә. Фәннур Хәсәнов, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.